О, Ринат, тотар малай. Мен сені қоя көрем. Бұл сенің квартираң ма? Bu benim fatirim. Фатирың ма? Mikrofon var. Микрофоннар белән син фатирыңда утырасың. Кара әле, мин синең фатирыңа шу очып кына кирдем инде. Нидән? Форточкадан. Кара әле син Ренат Тотар малай. Тотар малай дисең, үзеңнең исеме бит инде латинча җаным. Ренатус. Революция, труд, наука. Давай сиңа татарча исем эзлибез. Әйдә, мин хәзер шалтыратам бөтен кешеләргә, Зөлфияләргә, Чиләбеләргә, Түбән Камаларга. Әйдәгез, шулай эшләгәләр. Мин дә үземнең дусларыма шундый бүген җавап бир сорармын. Әйе. Аннары инде сезгә язып җибәрәм иң кызык исемне. Бәлки яңа исем дә булыр миндә. Кара әле, мин ишеттем әле, син кредитка туйыздырырга телисең икән, кредит алгансың. Шулай бит? Синең кызыңның, Ипотека. Юк, кредитка туй, уздырырга телисең. Кредит алгансың, дөресме бу? Синең булачак хатының ни Зөлфия исемле Чиләбедән. Дөресме? Дөрес. Качан була синең? Аннары нидән ничек түлисең? Әле син ипотека түлисең. Ипотека күпме түлисең айга? 17? 17 мең. 17 мең. Һәм кредитка туй уздырмакчы буласың. Ничек бу акчаны түләп бетергә уйлыйсың син, дустым? Бәлки кызым бай булырдыр. Кызың? Кызың кайда эшлисең синең? Телевидениедә. О, кара синең квартира малай. Әбит. О, квартира. Телевидениедә эшли. Мин ишеттем, ул Венера Иванова дип тә әйтәләр, дөресме ул? Юк, ансын әйтмим сезгә, әйтмим. Венера Иванованы яратасыңмы? Яратам. Шулаймы? Матур сөйләшә алай. Сөйләшә, ул синең кызың түгелме? Сиңа тормышка чыкмыймы? Юк. Юкмы? А? Егете юкмы яны? Ул да миңа әйткән, ничектер мин ишеттем, ул сине ярата дип әйтәләр, син аны яратасың диләр. Дөресме бу? Язырга кирәкме? Әйдә, хәзер язасыңмы? Юк, инде хәзер Сыңмы? Хәзер син җыклыйсыңмы? хәзер барыгыз. Яра, мин китәм инде, ярыймы? Кара, форточкадан чыгып китимме очып? Әйдәгез.